Матур гына сәлам сезгә. Календарына әйләндерәм һәм кабат 3 сентябрь. Әлеге җырны җырлар вакыт та килеп җитте. Көз, яңа сезон, концертлар, гонорарлар. Гонорар дигәннән җырчылар үзләренең беренче хезмәт хакларын хәтерлиләрме? Бу хакта алдагы минутларда сөйләшербез. Эфирда Топ Клип хит парады һәм мин Рената Бел. Тантаналы дулкынландыргыч мизгел. Хит парадыбызда Аднаның премьерасы. Бүгенге барлык алкышларны сиңа бүләкләбез. Язмышыма каршы барам, бойсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Яшәвемә бирер дәрман, яратуда минем көчем, яратуда минем дамам. Барам юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам таңнарымда, бәхет юра миңа язмыш. Алда безнең Алмаз һәм Айдар Юнусовлар. Беренче хезмәт хакы 6 класста булды. Безне авылда туйга гармунчылар итеп чакырдылар. Яшьләрне каршы алу, су алу, кичке туй. Көне буе баянда уйнадык. Шуның өчен безгә 200 сум акча һәм кулъяулык бирәләр иде. Дип хатирәләрен яңарттылар җырчылар. Әйдәгез әле хәзер бергәләп абыйлы энеле Юнусовларның клипларын карап китик.
Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Qaydan kelgen bu motorluk haman Mümkün tügel unuturluk Aydan düşken bir ferişte tügelme İrkem Senin sırrı gözlerinde izde Kaldı hazır mengelikке Erten turgaç hamam seni oylayman Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam İrkem Senin sırrı gözlerinde izde Kaldı hazır mengelikке Erten turgaç hamam seni oylayman Unutalmam Uylamay seni hiç duralmam Sirli gözlerine qarab duyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşay almam Unutalmam Topshirig'imizni olg'a taба davom etib, Ilshod Yapparov turida so'zlab olasizlar. Ilshod 2000-yillarda Ufada pedagogiya kulliyatida o'qiganda uram sug'uruvchi bo'lib ishga o'rnashgan. Mana shulay tirishib, o'qib da, ishlab da yurgan vaqtlarida Ilshodning xizmat haqi 800 so'm bo'lgan. Anan endi kulliyatni o'qib bitirib, avulga ishlarga qaytgan ham rasmiy ravishda ishlay boshlagan. Ammo mana shu 800 so'mlik birinchi xizmat haqini har vaqt ko'z oldimda deb so'yladi shirshimiz. Bilmesen de söylemene Uz aldım ağına sıyarımen Uçraşkanda halin işik deysen Halim bik de yakşı diyarımen Bilmesen de söylemene Tıptığına sine sıyarımen Uzum güne sıyıp sıyınırımen Kıyınırımen Bilmesen de söylemene Tıptığına sine sıyarımen Uzum güne sıyıp sıyınırımen Kıyınırımen Bilmesen de söylemene Uz aldım ağına sıyarımen
Вағылмасқа сенің бәқітіңа Язмышыма мені башы ярымын Білмәсәң дә сөйіуіміні Тыптың гына сені сөйерімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Білмәсәң дә сөйіуіміні Тыптың гына сені сөйерімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Білмәсәң дә сөйеуеміні Өз алдыма ғына сөйерімін Бір артыңнан қарап іштен гына Сені сүйдім бейтім мені дейерімін Білмәсәң дә сөйеуеміні Тыптың гына сені сөйерімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Білмәсәң дә сөйеуеміні Тыптың гына сені сөйерімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Өзім гына сөйіп сөйенірімін Көйенірімін Раян Садриевны барыбызда җырчы, алып баручы буларак беләбез. Бик күпләр өчен яңалык булыр. Тик Раян әле биюче дә икән. Чөнки 17 яшендә ул Салават җыр театрында эшләп, беренче акчаларын эшли башлаган. Ул вакытта шундый мәшһүр җырчының театрында эшләгәнемә бик горурлана идем дип сөйләде җырчы. Ә хәзер синең белән горурланыр вакыт тайны. Күңел пешә кайчак дустың ялгышса, жанга рәхәт була кемдер табышса, үткән була көнең кичкә авышса, бәхеткә юрала парлар кавышса. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында Елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Һәркем белә аңлый тормыш тамаша, кызык эзлим диеп кемдер адаша. Көтіп яшәүче бар, өзлеп сөйгәнен, ташлап китүче бар, ярым дигәнен. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала, ялгызлыкта калган чакларында елама син, елама. Яшәгәндә бу дөньяда кеше сынала да сынала,
Yalgızlıkta kalgan şaklarında Yılama sin, yılama Yaşaganda bu dünyada kişi Sınala da sınala Yalgızlıkta kalgan şaklarında Yılama sin, yılama Yalgızlıkta kalgan şaklarında Yılama sin, yılama Xizmat haqi degach, oqsha turunda o'ylaymiz. Ammo lekin onun boshqa turli yoqlari da bor. Mana masalan, Rafis Kalimullin 13 yoshida kolxozda qir saqlovchi bo'lib ishlagan. Shulay 4 oy bo'yi qir saqlagan uchun Rafisga to'y bo'lak etganlar. Mana bu xizmat haqi ishmasam. Bunday bo'laklar durustdan da qanotlantira. Shunga ko'radir da balki Rafis bek qanotlanib ijod etdi. Motor kliplar tushira. Shundaylarning birisini sizga taqdim etamiz. Bir mizgil, ni bari bir mizgil Bu jirde birilgen gömeriler Yazılarda, şeylerde, küzlerde Mengilik tugiller, tugiller Yanımışı, düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Dakıklı, bulurga bu jirden Bir kaşanda sını tügel Yanımışı Ütkenle kolganlar Yaşikle yaşnikle biz bugün Yazılarda, şeylerde, küzlerde Bəxtli bulurgasın tügün Yanımışı, düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Bəxtli bulurga bu şehirden Bir kaşandasın tügün Yanımışı Sanargan yazlarda Şeylerde şeşeke kümele Yaratıp yaşasan bu şehirde Ömürler bakıt getirinde Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Dakıklı bulurga bu şehirden Bir kaşandasın tügel Yanımışı Xayriddinowlarning birinchi xizmat haqlari turlicha bo'lgan. Ramila esa buada opasining kibitida xizmat qo'yib, oqsha ishlasa, Ramilning birinchi xizmat haqi Tatar yigiti konkursida jingu yovlagan uchun bo'lgan.
Ул вакытта беренче акчама компьютер алган идем дип хатирәләрен яңарттыра мин. Җырлы гаиләнең тарихларын ишеттек, хәзер инде клипларын карап китсәк тә була. Senin süygenim artıp algan dünyanın yemi. Күргән сайын һаман сокланам, син булмасаң сөюк сыман. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Аяк çaluşçılar bulmasın, ökkenişler bırşıp durmasın. Сиҗеве неш кәрәк булып, эзелмәсен кинәт тартылып. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Her kararışım yaş yaktası, suyu alıp gelgen ahrası. Син бит минем бердән бер генә, сөюк хисләрендә тергенә. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. Сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Yok sizlerge beylenmeye, baş bәгыргә әлләмәгәле. сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. сиҗиле İse her yaktan, min bitine үлеп яратам. Min bitine үлеп яратам. Рамазановлар гаиләсенә килгәндә Ризат 8нче сыйныфта укыганда амбарда тир киткән. Һәм нәтиҗә итеп 120 сум акчалы да булган. Әйе, сөенгән идек дип елмая җырчы. Ә менә Зинираның беренче хезмәт хакы көтү көткән өчен 500 сум булган икән. Менә шундый бар яктан да уңган җырлы гаилә бүгенге хит парадта да үз урыннарын яуладылар. Бергәләп аларның клипларын карабыз. Кайтып киләм авылыма, каршы ала күл буйлары, балык тотып уйнап үскән,
Енешләре йогалары Кайтып киләм авылыма Сукмак төшкән урамнарым Урап узам әле тагын Бер туздырып тузаннарым Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Кайтып киләм авылыма Көткәнсеңдер син дә мине Тәби атлап үскән нигез Туган өем тарта мине Ни хәлләрсез туганнарым Әти-әни якыннарым Кайтып киләм сезгә тагын Сагындым бит авылкаем Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Сагындыра, сагындыра Кайтмый торсам авылыма Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Кайта сиңа балакаем Хәлләр ничек авылкаем Но вы даете. Яшәшебез Таңсылуның беренче хезмәт хаклары иҗат белән бәйле булган. Иң беренчесе ул Татар радиосында реклама ролиге яздырган өчен булса, икенчесе мәктәп өчен төшерелгән махсус сериалда катнашкан өчен булган. Менә бит, Таңсылуга иҗади уңышлар теләп калабыз һәм клибын да бергәләп күзләп алыйк әле. Синең һәр әйткән сүзеңдә яралган матурлыктан Чөнки назлы иркә күңелең торадыр ул шатлыктан Күзләрең генә
sening nurыңda balqır. Илнар Гыйльманшинның тарихына килгәндә, җырчы студент вакытта Уфага килгәч кенә иҗатташ дуслары белән төзелешкә эшкә урнашкан. Шунда көне буе эшләгәндә, аларга 500 сум акча түли торган булганнар. Бездән дә бәхетле кеше юк иде инде, дип истәп куйды җырчыбыз. Ә бүген син тагын да бәхетлерәк Илнар, яраткан гаилә, тамашачыларың бар. Без сине котлыйбыз һәм клибыңны кушып җибәрәбез. Вакыт белән күптән инде сыналган, озак еллар, елларга ул сузылган. Якты хисләр, хыялларга уралган. Безнең өчен күрешү бәйрәм булган. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Бер-береңнең барып хәлләрен белү, ярдәм итү, кирәк тә барып күрү. Нинди бәхет ул тату гаилә булып, бергә кунакларга йөрешү. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Куйган максатларга җитәрбез, Алла бирса, бергә юллар үтәрбез. Безнең дуслык, чын егетләр дуслыгы, кирәк чакта сүзебезне әйтербез. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Чын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда. Дуслар, сезне барыгызны да елның иң төп музыкаль вакыйгасы Халыкара Татар җыры фестиваленә чакырабыз. 17 декабрь Илһам Шакиров исемендәге концерт залы. Ә хәзергә хит парадыбызга әйләнеп кайтып, сезне Зөлфирә Мирзаянова Шайдуллинага тапшырабыз.
Atlarga sarılıp ötkende Süyendi bağrına dilmelle Sınarıp hallerin bilmelle Soğunan sapsalkın uşaknan Güllerin tuzdırıp yürmeli Köklerini tildiler utları Күңелдә яшнәгән яшенне Хисләрем түгел китерде Йөрәгем түренә яшердем Сөйәнде бәгыренә телмәлле Сыңарып хәлләрен белмәлле Суынган сап-салкын ушакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сөйәнде бәгыренә телмәлле Сыңарып хәлләрен белмәле Суынган сап-салкын ушакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сизмәдем дисеңме хисләрем Ник хәзер йөрисең эзләнеп Сыңладың кичер дип сорарга Күңелем каршында тезләнеп Сөйәнде бәгыренә телмәлле Сыңарып хәлләрен белмәлле Суынган сап-салкын ушакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Сөйәнде бәгыренә телмәлле Сыңарып хәлләрен белмәле Суынган сап-салкын ушакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Суынган сап-салкын ушакның Гөлләрен туздырып йөрмәле Җырчы Гүзәл Әхмәтованың беренче хезмәт хакы 400 сум булган икән. Һәм ул шул акчасына әнисенә блузка сатып алган. Монда бары тик әфәрин дип кенә елмаясы калды. Менә шундый изге күңелле җырчыбыз бүген тагын бер баскыч өскә күтәрелде. Гүзәлне котлыйбыз һәм сезне үзенә тапшырабыз. Кайтыр юллар булмаса да табарамын күк яшьле гүзәнен Барыр юллар буталдылар Шуңа үкене безле үзәгем Тормыш дулкынында да кагылып та Күңел канатларым талмады Ашкын самада талпын самада Бәхеткә вакыт калмады
Hislerimə soqsaq qağılam Alsu tumanğa terilgən Üsmür şıqlarımı sağınam Durmuş dolqınına da Qağılıp da Köngül qanatlarım Tolmadı Aşkın samada Dolapın samada Бәхеткә вакыт калмады Кайтыр еллар буламаса да Кайттым әле яшьлек ярыма Үткәннәрне искә алып Өмет алдым якты хыялга Тормыш дулкынына да кагылып та Күңел канатларым талмады Ашкын самада Талапын самада Бәхеткә вакыт калмады Тормыш дулкынына да кагылып та Күңел канатларым талмады Ашкын самада Талапын самада Бәхеткә вакыт калмады Ашкын самада Талапын самада Бәхеткә вакыт калмады Бәхеткә вакыт калмады Азалия Валиеваның тырышлыгына карасаң, яшьтән бирле үк гел хезмәттә диярсең. Һәм бу дөрестән дә шулай. Үсмер чагыннан бирле үк тырышып, тырмашып, эшләп беренче хезмәт хакларын алган ул. Бүгенге көндә телевизордан аның клибын карап, сыкланып утырасы гына калды. Артта томан бер мәлдә никтер Тукталып калам Юк шигендем, юк тукталмыйм хыялга атлар Сукмаклар табам, юлларны табам Йөрәгем тиккән чагында Сулышым алган чагымда Бәхетем янда булганда Тукталмам да тукталмам Йөрәгем тиккән чагында Сулышым алган чагымда Бәхетем янда булганда Тукталмам да тукталмам Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз Бер вакытта да Чабам бәхет каршысына күңел төшсә дә Көчем бетсә дә, кояш батса да Йөрәгем типкән чагында Сулышым алган чагымда Бәхетем янда булганда Тукталмам да тукталмам
язып кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Ислам Кәримуллинның беренче хезмәт хакы 14 яшендә булган. Ул вакытта егет листовкалар таратып йөргән. Ләкин иң кызыгы шунда, ислам бик нык тапкыр һәм шук булганга күрә җаен тапкан иде. Кафеда эшләүче дустына тапшырган бу хезмәтне, анысы исә чек кәгазе белән бергә әлеге листовкаларны халыкка тапшыра торган булган. Менә шундый кызыклы тарих, хәзергә сезне исламның үзенә тапшырып. Тагын яңгыр күзләремнең төсен юа, билгесезлек җан ишетә тәнем туңа. Йөрәк түрем телгәлидер, яшен камчы юатырга телим әллә яңгыр тамчы. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, калдым яңгыр уртасында, ышана алмыйм хәзер инде туктасына. Синең миндә һич юлмас җылың калган. Хыялларым сине эзли һаман. Тагын яңгыр юа синең эзләреңне, тагын яңгыр юа яшьле күзләремне. Яңгыр, яңгыр, тукта әле, тынычлан син. Хисләр кайнар, сүндерергә тырышма син. Тагын яңгыр, тагын бүген күкләр дулый. Бергә чакны күңелемнән сызып булмый. Җан юатыр төсләр әллә,
Qalmaganmı Әллә dünya Şul яңгырдан яралганмы Tağın яңгыр Юа синең izләреңне Tağın яңгыр Юа яшьле күзләремне Яңгыр тукта әле Сүндерергә тырышма син Яңгыр тукта әле тынычлан син Хисләр кайнар Сүндерергә тырышма син Артур Хайруллин диюгә күз алдына бию остасы килеп баса. Җырчының хәтта беренче хезмәт хакында мәктәптә 7-8 сыйныфта укыганда чыршы бәйрәмендә биегән өчен булган икән. Шул вакыттан бирле бию аның ипие дә, дусты да, яшәү чыганагы да булып калган. Артурга тагын да яңа үрләр яулавын телибез. Әлегә аның клипы сезнең экраннарда. Seni aşratkandan birle Көңелемнен азлы хисләр биләде Моңа кадәр бу гомерем моңсу бер җыр иде Таңнар атта синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле җырлый минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Бердә уйламаган идем бәгырем Күңел күгем күктән инде Кара болыт иде Таңнар атта синең елмаюыңны күрер өчен Безнең йөрәкләр бергә типсен өчен Сине очратканнан бирле Оча минем күңелем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм Сине очратырмын диеп Сине ойламаган идем Сине очратырмын диеп ойламаган идем Син дә шулай талатканда Мине сагынасыңмы иркәм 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 Дуслар, сезгә бер бик шәп мәгълүмат бар. Бик тиздән, ягъни 22 сентябрьдә Казан кинотеатрларында Красная шапочка фильмының премьерасы булачак. Әлеге фильм Барс Медиа компаниясының якын дусты Лина Арифуллина. Әлеге шәп премьерага барыгызны да чакырып калабыз.
Absolut hitni belgilagancha barliq qatnashuvchilarimizni tag'in bir qat esga oling. Baram baram yıllar boylab Yüreğimde yaktı bakış Baram baram damlarımda Bəxit yüreğime yüzmüş Unutalmam Uylamam seni hiç duralmam Sırlı gözlerine qarab doyalmam Sözlerimni deşmey qalmam Sensiz başqa yaşayalmam Unutalmam, unutalmam, unutalmam Bilməsən də söyüyüməni Tıptığına seni söyərmən Özüm gına söyüp söyünürmən Köyünürmən Bilməsən də söyüyüməni Tıptığına seni söyərmən Özüm gına söyüp söyünürmən Köyünürmən Yaşaganda bu dünyada kişi sınalada sınala Yalğızlıkta kalgan şaklarında Yılanma sen, yılanma Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Bəxtli bulurğa bu şehirden Bir kaçandasın ötügen Yanımışı düzelmez bu yürek Sıyısız yaşamaz bu günü Bəxtli bulurğa bu şehirden Bir kaçandasın ötügen Yoksuz yere beylenmeye Başmalarına ellenmeye Zincirle ise hayattan En bitine ölüm yaradan Yoksuz yere beylenmeye Başmalarına ellenmeye Zincirle ise hayattan En bitine ölüm yaradan Sağındıra sağındıra Koytmay tursam oğluma Koyta sina balakayım Haller nişe avukayım Sağındıra sağındıra Koytmay tursam oğluma Koyta sina balakayım Haller nişe avukayım Yüzlerinde tugel bir Eşkı dünyamda matur Yılmaysan da bütün dünya Senin nurunda balkır Yüzlerinde tugel bir Eşkı dünyamda matur Yılmaysan da bütün dünya Senin nurunda balkır Şın dostlar yanında bulganda Hallerin bilip turganda Ortaq etip şatlıklarını Yaşav bəxit bu dünyada Şın dostlar yanında bulganda Hallerin bilip turganda Ortaq etip şatlıklarını Yaşav bəxit bu dünyada Siyendi bağrına ilmelle Sınarıp hallerin bilmelle Soğunan sapsalqın uşaqның Güllerin tuzdırıp yürmeli Durmuş dolu kınada Qağılıp da Gülmeli
sen hisler koynar söndürürge tırışma sen Sen de şular dağlatkanda Meni sağanasınmı yirgem Sen de şular dağlatkanda Meni sağanasınmı yirgem Firdevsa Husaynova o'zining birinchi xizmat haqi turida esga tushirishga og'ir ali, so'ngroq aytirman, esga tushgach deb yig'maydi. Biror nindi ijodiy yo'nalishda bo'lgandir endi. Ya bolashaqda yig'lab she'rlar siylab, anisi bizga aliga qaranglar. Amina Firdevsa xonimning shab klipi borligi ham u bizni hit paradda ekanligi barimizga da ma'lum. Eski tilekler Mehbetten tipsin yürekler Ehti şapkaları gürlesin Balkıp tırsın dünya gürlesin Yılma yel varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılmayıp baksa gözüme Dünyalarda matır görüne Yılma yel varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılamayıp baksa gözüme Dünyalarda matır görüne Yaktı bulsun tırmış yolların Şatlık bilen tutsun tanların Ayazı bulsun her şakınların Tanış bulsun indi canların Yılma yel varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılmayıp baksa gözüme Dünyalarda matır görüne Yılma yel varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılmayıp baksa gözüme Dünyalarda matır görüne Ömürlerinin matır şağında Jırılap yeşigeli tağında Perişteleri konak kağına Bizning meqatarni sağına Yılma yelik varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılmayıp baksan gözüme Dünyalarda matır görüne Yılma yelik varıp yüzüme Nurları seyirip benim yüzüme Sen yılmayıp baksan gözüme Dünyalarda matır görüne Sen yılmayıp baksan gözüme Dünyalarda matır görüne Dünyalarda matır görüne Dünyalarda matır görüne Turli jirchi, turli klip, turli pozitsiya ham albatta turli ko'lamdagi xizmat haqlari. Har bir jirchi unikal, biz borimizda turli. Lekin bizni borimizni da top klip hit paradi birlashtirib turadi. Sizning bilan men Renata Tay bo'ldim. Esenlikda ko'rishirga yozsin. Ciao.